Selam dostlar. Kömüş Kıngıravlar yine seferde. Hem biz bugün Yarışanlı'nın 2. gimnaziyasında okuşu Oyzat Valentinov bilen aralaşacakmız. O bizden büyük ustaydı, sportçu, kıraş bilen şögüllenen hem elbette hikayeler yazar gayrata. Onun bu şögülleri bilen biz sizi yakınlanırak tanıştırırız. Oyzat biz indi senin sportçu ekenini bilemiz, hem kıraş bilen aktif şögüllenenini bilemiz. Hem sen hikayeler yazasın. Ele onun üstüne usta etip şahmatda oynaysın ahırayı mı? Уйнай беләм. Ничә еллар шөгыльләнәсең инде шу шахмат белән? Шахмат белән үзем өчен генә шөгыльләнәм. Энекәш белән бергә уйныйм. Болай кызык уен. Син бит әле башка менә гимназиядә укудан тыш, укудан тыш чараларда бик күп кенә җирләрдә катнашырга да өлгерәсең. Без беләбез, син байтак кына Глаголица бәйгесендә катнаштың. Һәм менә санаганың бармы икән? Якынча син ничә тапкыр Глаголицада катнашып карадың? Глаголицада мин барлыгы 3 тапкыр катнаштым. Өчесендә дә мин җиңүгә ирештем. Беренче тапкыр Глаголица турында мин 3 ел элек белгән идем. Аннан соң төп приз планшет турында белгәч, катнашып карасым килде, планшет аласым килде. Һәм син ул планшетны оттың? Оттым. Аннары инде Глаголица ошап китте дә, тагын яңа хикәяләр язасым килде. Безнең жюрилар ул танылган язучылар, Рөстәм Галиуллин, Айсул Имамиева һәм Галимҗан Гилманов, алар безнең проза әсәрләребезне бәяләделәр, аларга анализлар бирделәр, хата кимчелекләрне әйтеп киттеләр һәм дә инде яхшы якларында. Алар безнең белән үзләренең дуслары сыман сөйләштеләр, без аларга сорау бирделәр, алар инде безгә җавап кайтардылар. Oyzat sen hikayelerini менә шушы Глаголица кебек бәйгеләрдә катнашыр өчен язасың, әллә инде үзең өчен күңелең таләп иткәнгә язасыңмы? Юк, инде үзем өчен дә язам, кызык та ул, мине мавыктыра да, миңа ошый хикәяләр язарга. Менә бүгенге көндә синең ничәләп хикәяң бар инде? Бүгенгә 10лап бардыр, 10лап, 12ләп шулай. Хикәя ул җиңел жанр дип әйтеп булмый, анда уйланырга кирәк, аның идеясе өстендә дә уйланырга кирәк, сюжетын да барлап чыгарга кирәк. Менә шушы идея сюжет ничегрәк тугыз инде? Күпчелек хикәяләре минем ул чын тормыштан алынды. Берәр нинди кызык вакыйга минем белән булганда, мин аны идеясын алам да, шул идеяга төрле кызыклы өстәмәләр кертәм һәм аны камилләштерәм. Геройларны син тормыштан аласыңмы? Әйтик, мәсәлән, иптәшләрең, сыйныфташларың синең хикәяңнең герое була аламы? Була, анда минем танышларым да, сыйныфташларым да, дусларым да була. Ләкин язганда инде аларның исемнәрен үзгәртеп язам. Берәр кашан төп геройны үзең итеп күзаллаганың бармы? Анда бит бөтен хикәяләрдә диярлек инде мин анда үзем булам, үзем шул хәлләрне күреп язам. Oyzat син бит инде театр түгәрәгенә дә йөргән кеше, әйтик, сезнең монда 2нче гимназиядә Тылсым театр студиясе эшләп килә. Менә син ничек уйлыйсың, синең үзеңнең пьесаларың, драма әсәрләрең, шушы спектакльләрең мәктәбегезнең бинасында куелса, син шат булыр идеңме? Бу турыда уйлап караганың юкмы? Уйлап караганым юк, ләкин инде мин пьесалар язып караганым юк, аның язу тәртибен дә белмим. Булай, мин хикәяләр генә язам әлегә. Oyzat син театр түгәрәгенә дә йөреп алдым дидең, әйме? Әле өчен син аны ташларга булдың, сер булмаса? Чөнки минем алдымда сайлау булды, спорт яки театр. Мин инде спортны сайладым, чөнки спортта мин ныгаям, физик күнегүләр ясагач көчем арта. Спортка килгәндә син кайсы спорт турын үз итәсең? Көрәшкә мин бик нык яратып йөрим. Да минем уңышларым да бар, медальләрем да. Менә без беләбез, син әле кичә генә Мөслим районында шулай көрәш буенча бәйгедә булып кайттың. Шул турыда да сөйләбез әле. Кичә Мөслимдә республика күләм ярышы булды. Анда мин 2нче урынга лаек булдым. Безне бүләкләделәр дә, акча белән, медаль белән һәм инде диплом белән дә. Син көрәш белән үзегезнең гимназиягезда шөгыльләнәсеңме? Гимназиядә дә, спорт мәктәбендә, Витязьдә шөгыльләнәм. Безнең тренер Шымсавалиев Илгиз Вагизович, ул бик тәҗрибәле тренер, ул безгә төрле көрәш алымнарын өйрәтә, безгә төрле киңәшләр бирә. Oyzat турында сыйныфташлары нинди фикердә икән? Oyzat ул бик яхшы, көчле, акыллы. Oyzat ышанычлы һәм яхшы дус. Бик дәресләрдә актив. Oyzat акыллы малай. Oyzat ул бик тырыш малай. Oyzat ул яхшы һәм матур малай. Oyzat минем ул чын дус. Без беренче класстан аның белән ул бик акыллы,
күп әйберләрне белә, сөйләшә бик матур итеп. Айзат минем чын дус, ул миңа ярдәм итә, ул бик акыллы, көчле, мин аның белән көрәшкә йөрим, һәм ул миңа бик күп дәресләрдә булыша. Айзат, син яшь үсмерләр арасында Чаллының төп хикәяләр язучысы. Без моны беләбез, бу факт. Әймен, һәм син менә үзең хикәяләр язучы буларак, кайсы язучының иҗатын күбрәк хуш итәсең? Күңелеңә бәлки алардан син ниндидер үрнәк аласыңдыр, менә кемдәрне санап үтә аласың? Миңа күптән түгел мин укыган идем Зөлфәт Хәкимнең кыйсасын «Туган батыр» дигән кыйсасын укыдым, бик кызыклы. Тагын Ринат Мөхәммәдиевнең «Кыргый атауга сәяхәт» дигән хикәясен дә укыган идем. Менә булар минем соңгы укыган хикәяләрем. Айзат, синең кызыксынуларның берсе спорт, көрәш булса, икенчесе хикәяләр язу. Гомумән икесе ике өлкә дип әйтергә кирәк, әйме? Менә алар үзара бер ничек бәйләнгәнме? Алар бер-берсен тулыландыралар. Әгәр мин хикәя язганда баш белән уйлыйм, гәүдә ял иткәндә, спорт белән шөгыльләндә мин физик күнегүләр белән үземнең гәүдәмне көчәйтәм. Киләчәккә синең хыялларың, планнарың нидирәк икән? Мин көрәшне ташлыйсым килми, спортны да ташлыйсым килми, мин спортка бик нык бирелгән, аны яратам. Тагын инде хикәяләрне дә яратып язам, аларны да ташламыйм инде. Булай минем банкир буласым килә. О, Айзат, синең планнарың, хыялларың булдан. Без сиңа шушы хыялларыңның чынга ашуын телибез. Һәм әйтәсем килә, бер кайчан да синең иҗат шишмәң саекмасын, хикәяләрең һәр вакытта да туып торсын.